Работаем по 15 часов, каждый день без выходных. Мул явым төшемнәре белән башланып киткән февраль ае торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре иңнәренә зур йөк салды. Шәһәр юлларын чиста тоту, кардан арындыру Благострой ширкәтенә йөкләнгән. Тәүлек әйләнәсе туктаусыз яуган карны санаулы сәгатьләр эчендә чистартып бетерү мөмкин түгел. Шуны истә тотып, җаваплы хезмәтләргә эшне 2 сменада башкару бурычы куелган. Планово мы отрабатываем. Есть вопросы по микрорайонам. Микрорайоны мы тоже по плану будем отрабатывать. На сегодняшний день осуществляем вывоз снега в центральной части города. Причем мы уже это делаем, в принципе, за последнюю неделю неоднократно, потому что масса снега очень большая. Яңа шәһәр ишек алларында өеп куелган кар көртләре 2 кат биеклегенә җиткән. Узган елларда биредә яшәүчеләр техника килгәнен көтеп тормыйча, кулларына көрәк тотып үзләре территорияны чистартырга алындылар. Кар чистарту эшенә 15 берәмлек техника җәлеп ителде. Тракторлар тәүлек әйләнәсе тик тормый, карны төяп полигонга чыгару да өзлексез бара. Тәүлегенә 500 тоннадан артык кар шәһәр читенә чыгарыла. Задействовано у нас 15 единиц техники. Это которая у нас смена дневная. В ночь мы будем в нагрузку еще выпускать 7 единиц техники. Юллар чистара хәзер йорт кыйыкларындагы боз сөңгеләре белән көрәшәсе була. Бу мәсьәлә идарәче компанияләргә йөкләнгән. Адилә Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.